Бюджет өлкәсендә эшләүчеләр өчен социаль ипотека программасы фатирлы булу өчен иң кулайы. Республикабыз районнарында әлеге программа буенча шактый гаиләләр торак шартларын яхшыртты инде. Нурлат районында да социаль ипотека яшь гаилә программасы кысаларында 1000-нән артык гаилә үй туйларын билгеләп үтте. Шундый гаиләләрнең берсе турында киләсе язмада. Бу программа эшли башлаганнан бирле Нурлатта 1000-нән артык гаилә яңа фатирлы булды. Усмановлар гаиләсе шундыйларның берсе. Илнур белән Алинә шәһәрнең бюджет оешмасында эшли. Кызлары Диләрә 5нче сыйныф укучысы. Уллары Нияз мәктәпкә быел бара. Аларның яңа микрорайондагы 2 бүлмәле фатиры социаль ипотека белән алынган. Безгә монда бик ошый. Монда янәшәдә кибет бар, тулпар бар, спорт үзәге тулпар, мәктәп, 9нчы мәктәп бар. Безнең янәшәдә мин анда эшлим, минем кызым анда укый. Безгә бик уңайлы. Фатирның планлаштыру, бүлмә мәйданнары аларны канәгатьләндерә. Айлык түләү 7000 сум. Программаның тагын бер уңай ягы бала тугач түлисе бәядән 200 000 сум киметле. Самое главное – это нуждаемость в обеспечении жильем. Менее 18 квадратов должно приходиться. Социаль ипотека программасы буенча торак бирүнең үз шартлары һәм өстенлекләре бар. Әлбәттә, иң әүвәл торак мәйданы җитмәү. Шулай ук әлеге программа демографик хәлне яхшырту, районда яшь белгечләрне арттыруга ярдәм итә. Яңа йортлы булучыларның яше 35-тән артмый. Яшь гаиләләр өчен мәктәп, балалар бакчасы, үй янында уен мәйданчыгы, кибет, спорт комплексы, машина кую урыны булу барысы да бик уңайлы. Ләлә Зайнуллина, Гүзәл Самырханова, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы.